Biz инде бүген беркемгә дә кунакка килмәдек. Бу моннан караганда гына шундый ипотезда булып күренә. Рәхәт яшибез, ул Татардагы беренче ситком булачак. Әле яртысына да җитмәдек, аларга ярамый әле. Менә бу безнең Рәхәт яшибез ситкомындагы гаилә башлыгы бит алышмасаңмы? Менә шулай итеп безнең артистларның батареяларын алыштыралар. Ситком мәйданчыгында инде эш бер генә минутка да туктап тормый. Җиңел түгел. Җиңел түгел, шунысы гына теге. Көне буе эшләргәдер инде. 12 сәгать, 11 сәгать эшлибез бит кайчан. Без инде нәтиҗәне көтәбез. Ул бик тиздән көз айларына ТНВ каналында чыгар дип көтелә. Дуслар, барыгызга да сәлам. Сезнең белән мин Илгиз. Илгиз безне дәвам итәбез. Без инде бүген беркемгә дә кунакка килмәдек. Бу моннан караганда гына шундый ипотезда булып күренә. Без сезнең белән бүген ТНВ каналында төшерелүче Рәхәт яшибез ситкомының, ягъни киносының төшерү мәйданчыгына килдек. Һәм инде төшерү процессыннан эксклюзив кадрлар һәм мәгълүматлар бары тик безнең блогта. Киттек. Biz hozir balkonda ko'ramiz shahar ko'rinishini. Endi bunda bizning kinoda tushuvchi oilaning fatiri. Qonaq bo'lmasin. Әлеге локациялар гадәти идән бер нәрсәсе белән дә аерылмый. Шул ук диваннар. Бу гаилә спорт белән дә бик дус бугай. Әлбәттә инде һәр татар инде булырга тиешле сундук. Әмнәмдә безнең кухня һәм инде хәзерге вакытта артистлар булачак съемкаларга әзерләнә. Безнең текстны кабатлыйлар, сөйләшәләр, шундый җыелыш. Шартлады бер мәлне. Нәдә? Жердә йөрде? Сез затихли. И шартлады. Шартлады бер мәлне. Менә шундый кечкенә генә бер эпизодны төшерү өчен дә нинди зур команда эшли. Операторлар, режиссерлар, актерлар барысы да монда. Так, все внимание. В образе. Камера. Қаш, шай киттер инде, шай ішәсе килә. Кайны, сөйлә инде. Сөйлә бит. Лақпар надам шулай. Бер мәлне төшүрә башлады. Рәхәт яшибез, ул Татардагы беренче ситком булачак. Сценарий буенча бер татар гаиләсе авылдагы йортларын сатып, менә шушы фатирга күченәләр. Алар инде монда вакытлыча яшәргә тиеш булалар һәм инде төрле кызыклы хәлләрдә калалар. Инде геройларга килгәндә, ул инде гаилә башлыгы, шулай ук аның хатыны, хатынының әти-әнисе һәм инде аларның уллары. Киноны төшерүчеләр әйтүенчә, төп геройлар янына әле кунаклар да киләчәк. Ул инде төрле танылган шәхесләр. Шуларның берсе, инде дөрес булса, Салават Фәтхетдинов булачак дигән сүз дә бар. Ситком мәйданчыгында инде эш бер генә минутка да туктап тормый. Төшерү процессы дәвам итә. Бер сәхнә артыннан икенчесен төшерәләр. Шуңа күрә артистларның буш минутлары юк диярлек, әмма инде без аларны шулай да тотарга тырышачакбыз. Гаиләнең башлыгы инде без менә Илдус Әхмәтҗан белән без. Әби бабай. Ардыгызмы инде?
Ну, әлі яртысына да жетмедік, арыға ярамай әлі. Ә ничә серия төшердегез инде? Хәзер күптәннән бит инде сез Менә бу бүген площадкада. 14 бола, Алла бирсә, Алла бирсә. 14-нчесе Бүген бүген. 14-нче бола серия. Бик тиз генә сүзләрен ятларга кирәк, бик тиз генә площадкада йөрергә кирәк. Шунысы белән тизлек белән аерылып тора. Менә бу безнең Рәхәт яшибез ситкомындагы гаилә башлыгы бит ялгышмасам, Гаилә башлыгы безнең, ну, кияү. Кияү. Гаилә башлыгының кияү. 11-нче серияны эшлибез. Ферапа 14 диде. 14. Инде бу талып иттем. Дөрес әйтә, 14-нче. Ушыймысың? Инде ошый. Сезнең бит инде мондый да киноларда төшкәнегез бар. Сез нинди тамашачы мәсәлән белә, шул ук уеннан уймак киносыннан. Исәнме? Исән. Миңа су кирәк иде. Су урамда, колонкада. Миңа минералка суы кирәк дим. Тағы нәрсә? Андагы гадәти кинодан аерыламы ситком? Аерылуы бар. Бар. Жанр буенча аерылып тора. Сезнең чакыралар булган. Уңышлар. Хәзер инде алдагы сәхнәне төшерәчәкләр. Безнең геройлар кухнядан хәзер күчәчәкләр. Кунак бүлмәсенә. Шуңа күрә менә хәзер әлеге вакытта техник команда эшли, утларны килиләр, камераларны куялар. Барысы да кабатлана кыскасы. Гөлчәчәк апаны бүлдереп алайык, исәнмесез? Исәнмесез? Хәлләрегез? Аллага шөкер. Безнең Гөлчәчәк апа шулай ук ситкомда төшә. Кемне уйныйсыз? Кем сезнең ролигә сөйләп китсәгез иде? Халисә исемле образ минем. Шул 5 геройның берсе. Бу безнең әни кеше була инде. Әни кеше. Минем әтием әнием, улым, ирем бар. Ялгышмасам, җырчы булырга хыяллана. Имеш, әйе. Җырчы булырга хыяллана. Әйдәгез, шунда бер серне ачык әле буламы узакта җырчы юкмы? Мин үземдә бит соңгы серияларны күргәнем юк. Менә без сезгә бер 2 серия гына алдан барабыз. Җибәреп кенә баралар сез Тамашачы белән бер тигез барабыз. Сез нәрсә белән бетәсен әле белмисез Юк, киноны. юк, белмим. Җиңел түгел. Җиңел түгел, шунысы гына теге. Көне буе эшләргәдер 12 инде. сәгать, 11 сәгать эшлибез бит кайчан. Һәм менә кулдан шушы битләр төшми, көн саен берне ятлап чыгара кирәк. 26 битле бу. Бер генә сорау биреп аламын сезгә. Юк, хәзер түр. Ситкомда танылган артистлар белән бергә яшь артистлар да төшә. Аларның берсе. Исәнмесез? Мин Фәрхәт Мөхәммәтҗанов. Театраль училищеның 3-нче курс студенты. Шулай. Ә синең образ кем ул? Бердән-бер онук. Гаиләдә дә бердән бер бала. Гаиләдә бер бала. Һәм мин шул бала. Ә син институтта укыйсыңмы, кайда? Мин институтта, минемчә, КФУдадыр, скорее всего. Ә нинди һөнәр? Программист. КФУда программистлар бар. Да, можно делать. Ә менә шулай итеп безнең артистларның батареяларын алыштыралар. Үзләренең батареяларын түгел. Микрофоннарның батареяларын эше алыштыралар. Безнең чираттагы сәхнәне төшерәләр. Тереліп қаттығыз. Абағыздың нәрсе еткенін ишітпедіңіз бәлі. Әйді жиғыз әйбірлеріңіз. Менә шулайрак бара инде татар тарихындагы беренче ситкомның төшерү процессы. Мин сезгә аның эчке кухнясын әле бераз гына күрсәтә алдым. Әлбәттә инде монда эш бик күп һәм ул бик озак бара. Инде менә артистлар да әйтеп киттеләр, көненә 12 сәгать төшерәбез дип. Шуңа күрә без инде нәтиҗәне көтәбез. Ул бик тиздән көз айларына ТНВ каналында чыгар дип көтелә. Якынча 50 серия булачак һәм аның һәрберсе 26 минут дәвам итәчәк. Менә шундыйрак яңалыклар инде шушы подъезддан килгән идек, шул подъезддан кайтып китәрбез. Киләсе очрашуларга кадәр
Сау буласыз.